Она работает в магазине. Ул кибеттә эшли. Ул кибеттә эшли. Ул кибеттә эшли. Во сколько закрывается супермаркет? Супермаркет ничә сәгатьтә ябыла? Супермаркет ничә сәгатьтә ябыла? Супермаркет ничәдә ябыла? Что означает это слово? Бу сүз нәрсәне аңлата? Бу сүз нәрсәне аңлата? Бу сүз нәрсәне аңлата? Сколько времени тебе нужно, чтобы одеться? Сиңа киенергә күпме вакыт кирәк? Сиңа киенергә күпме вакыт кирәк? Сиңа киенергә күпме вакыт кирәк? Как часто он играет в футбол? Футболны ул еш уйныймы? Футболны ул еш уйныймы? Футболны ул еш уйныймы? Мои бабушка и дедушка живут в деревне. Минем әби белән бабай авылда яшиләр. Минем әби белән бабай авылда яшиләр. Минем әби белән бабай авылда яшиләр. Я не очень часто пью кофе. Мин кофені бик еш эчмим. Мин кофені бик еш эчмим. Мин кофені бик еш эчмим. Она не занимается спортом. Ул спорт белән шөгыльләнми. Ул спорт белән шөгыльләнми. Ул спорт белән шөгыльләнми. Рис не растет в этой стране. Бу илдә дөге үсми. Бу илдә дөге үсми. Бу илдә дөге үсми. Они не говорят по-испански. Алар испанча сөйләшмиләр. Алар испанча сөйләшмиләр. Алар испанча сөйләшмиләр. Дуслар, әйдәгез үзебезгә билгеләр куябыз. 7 балдан 10 балга хәтле җыйсак, бик шәп билгесе куя аласыз үзегезгә. 4-тән 6-га хәтле яхшы. 3 генә бал җыйсагыз, ул инде начаррак өйрәнергә кирәк булыр, тырышырга. Комментарийларыгызны язып җибәрегез. Ничә бал алдыгыз, дусларым? Көтеп калам. Рәхмәт үзегезгә.